Агрофирма быел 34 мең тонна икмәк җыеп алырга планлаштыра. Чаллы икмәге җәмгыятенә ипи пешерү үзлегенә ия 13 мең тонна бодай, 7 мең тонна арыш озату максат итеп куелган. Уңышка килгәндә, Аллага шөкер, быел инде уңыш көтелә. Басудагысы басуда, амбарга кайткан уңыш диләр. Без инде көтәбез һәр гектардан арпаны 29-28 тирә салырга, көзге бодай, арыш, инде без инде планга куелган 40 центнер бер гектар алып планлаштырабыз. Гомумән алганда, узган ел белән чагыштырганда 10%-ка уңышны артыграк алырбыз дип өметләнәбез. Моңа инде безнең бөтен мөмкинлекләр дә бар. Мөһим кампанияга яхшы әзерлек белән чыкканнар. Урып җыю эшләрендә 10 New Holland һәм 4 Полиция комбайны катнаша быел. Кыр карапларын төзекләндерү сезонга әзерләүгә җитди караулары күренеп тора. Агрегатлар бердәм булып басуга чыккан. Комбайнчыларда зур тәҗрибәгә ия игенчеләр. Икенче көн суга чыктык. Уңышлар әйбәт. Былтырга караганда яхшырак булырга тиештер инде. Былтыр 2 ел рәттән 40 мең сугам. Быел арттырырга ия. Маңгай тире түгеп үстерелгән икмәкне югалтуларсыз түкми-чәчми җыеп алу максатында суктыру технологиясе төгәл үтәлә. Һәр минутлары исәптә комбайнчыларның, икмәк ташуга билгеләнгән КАМАЗ машиналарының бортлары биегәйтелгән, бөртек кыелмаслык итеп герметизацияләнгән. Ипиләре бар нормаль, кичә чыккан ик. Бүген итеп башладылар тоже. Ипиләре бача. Комбайннар тик тормый инде, машина җитә. Бетне барып чыгарасың инде. Контроль суктыру нәтиҗәләре куанычлы. Бодайның гектар биреме уртача 40 центнер тәшкил итә. Скипетр сортлы көзге бодай уңышы тагын да югарырак булыр дип көтелә. Гомумән, көзге культураларның гектар биремен 40 центнердан да ким булмас диләр. Бодайга җилемсәк кирәк безгә, бүтән авырлыгы кирәк бодайның. Алар безнең газ таләпләреннән 3нче класстан да югары, 3нче класстан ким булмас дип көтәбез инде. Әле бүгенге алган мәйданнарда 25-26% клейковина бирә. Бу инде шактый күрсәткеч. Урак вакытында басуларның 85%-нда туратылган саламны комбайннар җир өстенә чәчтереп бара. Җиргә күмдерелгән салам органик ашлама буларак уңышны арттыруга, туфрак структурасын яхшыртуга ярдәм итә икән. Туганьяк агрофирмасының инвесторы Чаллы икмәге җәмгыяте техник коралланышны яхшыртуга, тармакка инвестицияләр кертүгә елның-елында аерым игътибар бирә. Быел инде без чәчкеч агрегатын бер яңартып, 2 РСМ тракторы алынды бу 2375 ат көчле Россия казмашның. Менә көзгә тагын кайтачак җир эшкәртә торган Хорштигер агромастердан да бик уңайлы культиватор алдык. Дайлер мастер дигән 12 метр киңлектәге. Моннан тыш җитештерү объектларын яңартуда күз уңында. Түбән Табын авылында урнашкан элеваторга асфальт җәю, 6000 тоннадан артык ашлык сыдырышлы склад төзү бара, яңа ашлык киптерү җайланмасы эшләнә. Кыскасы, басудан кайткан икмәкне киптерү, эшкәртү һәм саклауга кую өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.